Үз телеңне белү горурлык, чит телләр белү ул байлык. Үзе студент булуына карамастан яшьләрне төрле телләргә өйрәтә. Үзлегеннән берничә тел өйрәнгән. Блогер, музыкант, бу көннәрдә Германиягә укырга китәргә җыенучы татар егете Булат Шәймиев бездә кунакта. Субханалла, аның исеме дә, фамилиясе дә яңгырап тора. Булат, сәлам. Сәлам. Эшләрдә шундый ук. Әйе, Булат, менә яшеңә карамастан, син инде мәктәптә дә эшләп өлгердең, име, хәзер инде Германиягә китәргә җыенасың, кемлеккә укырга китәргә җыенасың? Һәм гомумән Казанга кайтачаксыңмы, мәктәпкә кайтачаксыңмы? Дип өметләнек, Алла бирсә. Мин тел белгече булырга телим. Киләчәктә һәм шушы юнәлеш буенча укырга барам инде. Алманиягә дә инглиз теле белгече булачакмын. Менә халык мәхәлләре ул инде гасырлар буе яши, алар исән, алар үз көченә һәрвакыт ия. Менә син белән танышканда ук әйткән мәкаләгә син чыгарыйсың. Үз телеңне белү ул горурлык, чит телләр белү ул байлык. Моның белән килешәм. Чөнки, беренчедән үз телеңне белмәсәң, башка телләрне белү кыен, минемчә. Менә мин күптән түгел Мәскәүдә булып кайттым, анда бер егет белән таныштым. Ул әйтә инде, минем әбием татар үзе ди. Һәм ул инде үзе татар телен белмәсә дә, ул әйтә инде татарларга нитәм ди, сокланам ди инде. Алар татар телендә, урыс телендә белә һәм шулай ук башка телләрендә җиңел генә өйрәнә ала дип инде. Гомумән татарлар түгел, менә билингваль кешеләр турында әйткәндә инде без аңа башка сөйләшеп киттек тә. Һәм мен калса безнең шундый өстенлегебез бар, без ике телдә сөйләшеп үсәбез бит инде. Татар телендә, урыс телендә. Һәм бу чыннан да горурлык һәм башка телләрне өйрәнүдән безгә җиңелрәк килә. Шәхсән үзең ничә тел беләсең? Китәргә кирәк, ул бик күп телләрне үзлегеннән өйрәнгән кеше. Әйе, инглиз телен инде мин күбрәк үзлектән өйрәндем. Демәк, do you speak English дип сорагач син? I do speak English, I speak German, ich spreche ein bisschen Deutsch. Алманча. Демәк, алман телен мин университетта инде өйрәндем. Алман теле, инглиз теле, тагы ни телләр? Türkçe biliyorum, birazcık evet. Çok iyi değil. Demek, Türk telini indi tatar telini bilgən görə ansın җиңелрәк. Тагын татар теле, рус теле. Татар теле, урыс теле, 5 телне санарга була дип белим инде. Һәм тагын нидер, менә кайсы телләрне тагын өйрәндең? Гарәп телен өйрәнә башладым. Башлангыч дәрәҗәдә беләм диргә була. Шул. Менә кара, син телләрне беләсең, шулай ук мәктәптә укыттың. Аннары син музыкант, сезнең үзегезнең төркемегез бар, Тараф исемле төркем. Тараф төркемебез бар. Чик моңа бөтенесенә дә өлгерергә. Ничек өлгерергә. Һәм тагын шуны әйтеп китәргә кирәк, син блогер да бит әле. Яшьләрне татар теленә, яшьләрдә татар телендә кызыксыну уятырга тырышасың үзеңнең блогларыңда. Менә шуның турында да әйтеп китәл бер-ике сүз. Буш вакытка вакыт юк. Без әйткәндә, гел нәрсә белән дә булса магып тору миңа белмим ничектер рәхәт. Нәрсәләр эшләп торасың һәм баш миегел эшләп тора һәм бу мөһим минемчә. Һәм телләр белүдәген баш мин яхшырак эшләтә, күрәсең шуңа күрә. Укыр өчен multitasking булышадыр инде. Аңлашылды. Укыр өчен ник нәкъ менә Германияны сайладың? Бу мөмкинлекләр туры килүме, яисә беренчедән мөмкинлекләр туры килү, икенчедән инде минем икенче чит телем алман теле булгач, мин бу мөмкинлектән кулланырга теләдем инде. Димәк, ни өчен ул минем анда, мин яратам гомумән алман телен. Шуңа күрә ул мөхит миңа калса, анда яшәү миңа кызык булыр. Һәм телемне дә яхшыртырмын дип өметләнәм. Файдалы булыр. Татар теленә әйләнеп кайдык әле, менә синең блогларыңда татар телен син төрле телләр аша өйрәтергә омтыласың инде. Анда рус теле дә бар, инглиз теле дә, татар теле дә. Буңа ничек килдең? Бу аудиторияны киңәйтү максаты да инде, максатыннан эшләнгән әйбердә шул вакытта белмим, кешеләргә кызык булыр иде дип уйладым инде мин. Инглиз телендә күреп баралар, урыс телендә. Атага өстәмә белем бит аларга. Алар үзләренең инглиз телләрендә яхшырталар. Шушы субтитрларны укып. Кызым татарча сөйлим, теге тәрҗемәсе инглизчә, урысча күрсәтелеп бара. Сиңа язылучыларга кызыкмысың? Әйе, миңа чит ил татарлары да язган кешеләр булды илләрдән инде. Мәсәлән, Төркиядән бер кыз язды. Төркия татары инде күрәсең. Сезнең видеоларыгызны ошатам дип анда, Төркиядән сәлам дип язучылар бар, мәсәлән. Алар күрәсең инде шул инглиз субтитрларына күбрәк карап ориенташадыр инде. Татар телен белеп бетермәүчеләр, мәсәлән, чит илләрдән. Шулай бит инде. Син шундый сүз әйткәнең бар, менә кем татар телен белә, шуларга инглиз телен өйрәнү җиңелрәк дип. Менә бу нинди сүзләр? Бу каян килгән сүзләр? Мәсәлән, үзем шәхсән өйрәнгәндә мин әйтелешне, татар телендә бит инде охшаш авазлар бар, инглиз телендә булган авазлар. Шуңа күрә татар кешесенә инглиз әйтелешен
Үзләштерү аңа кешенеңрәктер. Мәсәлән, кебек авазлар Сүзләрдә әйтеп каралалар. Мәсәлән, man, ул инде кеше дигән аңа таша бит. Man, дип әйтелә. Шундыйрак. What дигәне үткә ошаган. Айы, шундыйрак сүзләр, мәсәлән. Кеше гомер буе укый, гомер буе нәрсәгәдер өйрәнә. Укытучылар көнендә син яшь укытучы буларак укытучыларга һәм укучыларга нәрсә теләр идең? Укучыларга теләр идем инде үз укытучыларын хөрмәт итәргә, аларга рәхмәтле булырга, чөнки укытучылар бик зур эш башкара, бик авыр эш, җиңел эш түгел. Барыбыз да белә, һәм безнең киләчәк буынны үстерә, шулай бит. Алар булмаса, без булмас идек, безнең һөнәрләребез булмас иде, һәм укытучыларга инде теләр идем үз эшләрен яратырга, беренче чиратта. Менә хәзер бит инде бик күп яңа мәктәпләр ачыла, полилингваль мәктәпләр ачыла. Менә шул полилингваль мәктәпләрдә мин синең кебек заманча укытучыларны күрергә теләр идем. Менә синеңчә заманча укытучы нинди булырга тиеш? Заманча мөгаен шул хәзерге технологияләрне кулланырга тиештер инде, барысыннан да файдалана белергә тиештер инде ул. Күрәсең, һәм киләчәккә яңа караш белән карарга тиештер ул. Теге инде иске методларны кулланып түгел, яңа методларны кулланып укытырга тиеш, балаларның психологияләрен аңларга тиеш, ничектер, алар белән уртак тел таба белергә тиештер инде ул. Алар белән бер дулкында булырга, мен калса. Булат, кунакка килгән өчен рәхмәт яусын. Укытуыңда һәм укуыңда уңышлар теләп калам сезгә. Рәхмәт сезгә. Бездә кунакта блогер, күп телләр белүче татар егете Булат Шәймиев булды. Кунагыбыз белән сау булашып, рекламага тукталыйк.